Кеше планлаштыра, Аллаһы Тәгалә үзенчә эшли дигән әйтем бар. Быел игенчелек тармагына туры килә торган гыйбарә бу. Узган елдагы кебек рекордлы уңыш җыеп алып булмасы көн кебек ачык. Басу кырлар дымга сусады. Бүгенге көндә менән басуларда 10-нан алып 15-кә хәтлек кенә. Бу инде шул корылыктан килгән зыян. Бу инде безнең средний биологический урожайностьны быелгы елны чиклап карадык. Безнең инде уҗым культураларыннан әлбә бердә 20-25 центнер, язгы культуралардан 15 максимум 20 центнер алар дип көтелә инде. Бик кирәк вакытта яңгырлар булмау игенчеләрне хафага төшерде. Тик белгечләр шулай да басуларның торышын канәгатьләнерлек дип бәяли. Димәк, терлекләрдә халык тавыш калмаячак. Корылык булуга карамастан басуларда уңыш бар. Узган ел гектарыннан 39 центнер уңыш алган булсак, быел игенчеләр һәр гектардан 15-20 центнер уңыш чыгар дип көтә. 3 июньнән инде безнең Татарстан Республикасы в целом чрезвычайная ситуация по засухе дип урысча әйткәндә шул объявляция ителде. Безнең инде соңгы явып киткән яңгырларның барбырда безнең әле шушы 1 июль көнне 14 мм яңгыр явып китте. Бу инде безнең барбырда әле кукуруз, хомбагыш, рапс кебек культураларга файдага булды. Шикәр чөгендеренә шулай ук әле файда әле. Май-июнь айларында нибары 20 мм яңгыр яуган булса, 1 июльдә барлыгы 14 мм явым төшем булган. Аның файдасы шул кадәр генә булса да, игенчеләр соңлап яуган яңгырлар техник культураларына булса да шифасын бирер дип өметләнә. Лилия Шәймиева, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе.